Сәлам, дуслар! Сезнең белән Алина Саф, и минем кунакта бүген Аю, и бу Аю шоу. Аю, бер нәрсә әйтәсеңме? Ояла, ояла ул. Аю безнең төрле кеше була ала. Бүген без аны белән сөйләшәбез. Ул казак телдә, мин татарча телендә. Бәлки миңа бер кем дә бүген килмәде. Сез нәрсә эшләргә тиеш? Сез комментарийга язарга тиеш. Кем безнең бүген Аю? Нинди җырчы ул? И нинди җырны сөйли? Әйдәгез, башлыйбыз, дуслар! Уху! Нәрсә әйтәсең миңа килә, Аю? Синме? Ник минем турында уйлыйсың? Рәхмәт, Изур. Мин шундый кыз, әйе. Шуңа күрә нәрсә син әйтәсең килә миңа? Ну, син миңа шулай карыйсың, но әйтмисең. Әйткәч, мин уйлап торырмын сүзләреңне. Тагын нәрсә әйтәсең килә син, аю? Аю, мин шундый? Вау! Мин бик шат. Рәхмәт бик зур, аю, сиңа. Шундый сүзләрең өчен. Ә син минем йөрәк маем, минем кадерлем, кояшым. Мин как муза, әйе? Син муза әйтәсең килә. Миңа бик шат, әйе. Син уйлыйсың минем турында, и сиңа шундый төрле уйлар килә башка. Мин синең йөрәкне алып киттем. Ник шулай? Мин шулай әйтәсем килмәде. Син мине, значит, яратасың, әйе? Ә мин белмим, нәрсә сиңа әйтә алам, потому что миңа бик кыен. Кыен, и мин шат, мин белмим, нәрсә әйтергә сиңа. Еласым килә. Синең уйларда мин, ничек син үзең уйларында минем күрәсең? Кая китәсең син? Вот минем YouTube канал бар, Instagram канал бар, Telegram канал бар. Кушылыгыз Telegram каналга, ссылка будет безнең описаниедә. Ярар? Юк, ник син шулай әйтәсең? Шулай әйтмә миңа. Ярар, ярар. Әйтмим бүтән. Нормально все? Мин белмим нәрсә әйтергә даже. Белмим нәрсә әйтергә. Шуңа күрә, әйе, мин шундый матур. Ә сез комментарийга языгыз. Мин шулай матурмы? Сулы кызмы? А? Как аю әйтте. Мин бит Галинә саф, саф, чиста. Шундый матур сүзләр әйтәсең, мин просто этот башка, башта даже уйла, уйлап алмыйм дөрес итеп. Мин дә сине җакласым килә, кил монда. Әйе, тагын нәрсәдер әйтәсең килә? Әйе. Уйлагыз, кем безнең бүген аю? Комментарийга языгыз, нинди ул җырчы и нинди җырны сөйләде. Ә сезнең белән булды бүген Алина Саф и Аю, и бу Аю шоу. Сау булыгыз, дуслар!